Татарстанда 2025 елга кадәр сәламәтлек саклау тармагын үстерү республика программасы кысаларында ел сайын авылларда уңайлы фельдшер-акушерлык пунктлар ачылу матур бер традицияга әверелеп бара. Республикабызның һәр авылында диярлек заманча медицина пункты эшли. Шундыйларның берсе Буа районының Иске Сууксу авылында урнашкан. Биредә 1300-гә якын кешегә медицина ярдәме күрсәтәләр. Медпунктның эшчәнлеге турында тулырак Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин язмасында. Иске Сууксу авылы үзәгендә урнашкан модульле фельдшерлык-акушерлык пунктында һәр вакыт кеше була. Кемнең кан басымы күтәрелгән, кемгә укол ясарган, кем даруга килгән. ФАП күршесендә генә яшәүче 73 яшьлек Гөлфия Хөсәйнова бирегә ярдәм сорап еш керә. Без инде хәзер яшьтәгеләр даулинный, йөрәк медсестраларыбыз әйбәт, безне каршылалар, әлхәмдүлилләh шөкер. Моннан карчыклар бердә туктамыйлар. 20 елга якын эшләү дәверендә авылның докторларына әверелгән кызлар үзләре әйтүенчә төнлә дә кич тә чакыртырга мөмкиннәр. Кайдадыр кемдер аларның ярдәменә мохтаҗ булганда караңгы урамнарда куркуны да оныталар. Көндез инде бер смена эшләп кайтканнары да искә алмыйлар. Йорттагы мәшәкатьләрне дә читкә куялар. Һәр чакыру ихтималына әзерлектә торалар. Сумка инде ишек төбендә тора. Минем личный үземнең шулай. Фельдшерларның санаулы вакыт эчендә килеп, дөрес дәвалау биреп, кешеләрне үлем тырнагыннан алып калганнары да бар. Каушап калырга вакыт юк. Тиз генә нәрсә эшләргә, нишләргә дип сразу укулларымны җыеп, беренче ярдәм күрсәтеп, Алтын йөрәкле фельдшерлар дус һәм аңлашып эшләүләре белән дә аерылып торалар. Берничә ел инде алар яңа модульле ФАП бинасында хезмәт куялар. Биредә мөмкинлекләребез күбрәк, шартлар яхшы, элеккегесе белән чагыштырырлык та түгел диләр алар. Сүз уңаеннан Иске Сууксу авылы фельдшерлык-акушерлык пункты районда иң уңышлы эшләүчеләрдән санала. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.